Xeyirli kеш, hürmetli televizor караучылар. Одна информацион программасында бүген сезгә җиткерәсе яңалык хәбәрләр турында кыскача. Республика клиник хастаханәсе табиблары шушы көннәрдә Сатыш җирлегендәге халыкка медицина ярдәме күрсәтте. Соңгы көннәрнең иң зур бәйрәме Өлкәннәр көне районыбызда күп төрле чаралар белән билгеләп үтелде. Сез иң гүзәл кеше икәнсез. 5 октябрьдә укытучылар бәйрәм итте. 26 сентябрь көнне Саба районы 5-нче дөнья күләм белем бирү татарча диктант яз акциясына кушылды. Райондашларыбыз махсус майданчыкларда, шулай ук онлайн форматта татарча диктант язуда катнаштылар. Туган телебез татар телен ни дәрәҗәдә белүләрен сынап карадылар. Татарча диктант яз акциясы татар әдәби телен өйрәнү, татар теленә карата кызыксынуны арттыруга, татар тел белгече һәм укытучысы профессияләрен популярлаштыруга юнәлтелгән. Татарстанда диктант татар классик язучысы Ибрахим Газиның «Сыерчыклар» әсәреннән үзек буенча язылды. Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә диктант язуда 201 кеше катнашты. Шуларның 130-ы онлайн форматта язды. Балалар әти-әниләрнең генә түгел, әби-бабайларның да диктант язуда катнашуы куанычлы күренеш булды. Сәләтле балалар мәктәбенә диктант язарга килгән Мәгъдәнур абыйга Таулинга 79 яшь. Бойлар сабасында яши. Туган телебез татар телен шиксез хөрмәт итә. Әдәби китапларны әле хәзердә бик яратып укый. Татарча диктант язарга 2нче ел рәттән килде. Мин татар телен бик яратып укыйдыр. Бүләкләрне гел татар теленнән аладыр. Галстукларны. Узган елда бик теләп килдем. Әйбәттә язылды дип беләм мин аны. Быелда көчемне сынап карыйсым килә менә. Шәт иншалла булыр Аллаһ бирсә. Онлайн форматта диктант язарга теләүче әти-әниләр, әби-бабайлар өчен бланклар принтердан чыгарылып укучыларга биреп җибәрелгән. Язганнан соң бланкларны тиешле телефон номерына фотога төшереп җибәрү тәртибе дә аңлатылган. Саба үзәк китапханәсенә диктант язарга теләүчеләр дә шактый күп килгән иде. Өлкәннәр дә, яшьләр дә бик тырышып язды. Текст шактый узын булуга карамастан, билгеләнгән 45 минутка сыештылар. Диктант яздыручыдан да күп нәрсә тора. Аның укуы буенча кызыл юллар, тыныш билгеләре куела, сүзләр хатасыз языла. Быел диктант 29 китапханә мәйданчыгында яздырылган. Диктант текстлары бик матур әдәби әсәрләрдән үзекләр сайлана безнең. Менә быел Ибрахим Газиның «Сыерчыклар» әсәре хикәясенә үзек бирелгән иде. Хикәя сугыш турында, ләкин анда сугышның бер генә тавышында ишетмисең, сугыш күрмисең, ләкин шул кадәр үзәкне үзеп кешегә сугыш китергән аянычына, әниләргә китергән хәсрәтне ул сурәтләп бирә ала. Менә шушы текстны Фуат Галимуллин яздыруында ТНВ Планета каналыннан бирелеп, йотлыгып, шушыны менә күңелләргә алып яздык. Соңгы тапкыр инде мин тыныш билгеләрне игътибар итеп укып чыктым. Текстлар орфографик яктан авыр катлаулы сүзләр була, һәм пунктуацион яктан да чынлап та шактый катлаулы татар теленнән бу диктантларны язу әзерлексез кеше өчен. Ләкин менә узган елгылардан чыгып әйтә алабыз инде, безнең диктантны гомумән бик игътибар белән язалар, һәм хаталар бик әз була. Бу инде безнең халкыбызның белемле булуын сөйли, язуга һәм сүзгә игътибарлы икәнлеген күрсәтә. Гомумән тикшергәндә дә бик куанабыз, нәтиҗәсен күреп тә шушы эшнең. Үзебез тикшерәбез, үзебез билгеләрне утыртабыз, һәрбер кеше үзенең пароле белән аларны өеннән дә кирип карый ала. Әле безнең монда бик күп кешеләрне чакырмадык, өйдә телевизор каршында утырып язучыларыбыз да бик күп. Без аларга инде бланкларны алдан уйлашып чыккан идек. Классик язучыларның әсәрләре буенча язылган диктантны өлкән яшьтәгеләр дә бик ошатты. Мәктәп елларына кайтып килгән кебек булдык. Татар теле һәм әдәбияты фәннәреннән укыткан укытучыларыбызны искә алдык диялар. Мин бүгенге диктант язуга бик теләп килдем. Инде диктант язулар була башлаганнан бирле күңелем белән, йөрәгем белән шул диктантны язып карыйсым килә иде. Үземне үзем сынау ниятеннән. Инде монда килгәч бераз дулкынлану да булды. Яза белермен микән, онытмадым микән дигән ниятсәң дә пенсиядә язу сызу белән бик шөгыльләнмибез бит инде. Ручка тотулар ул хәтле тылып бетмәгән әле, Аллага шөкер. Былай диктант язуның тексты миңа уртача. Авыр сүзләр бер-ике генә сүз булды. Аны инде Фуат Галимуллин алдан ук сәтеп әйтеп куйды бит инде шундый сүзләр бар дип. Шунлык белән авыр булды дип әйтә алмыйм. Минем хәтеремә шундый кирип калган бер татар тел дәресеннән диктантны без класста 2 генә бала 5-легә язган идек. Мин анда үзем шаккаткан идем, карале миндә хатасыз яза алам бикән дип. Безнең инде Мәртин 8 еллык мәктәбендә Исмәгыйлова Кифая Сәетовна укытты.
Оннан инде собаға менгеш Бибарцева Тескире Хасановнаға туры килдек. Бу вакытта шундык белән татар теле минем өчен бик якын да, бик кадерле дә. Шуңа менә үземне үзем сынап карыйсым килеп, бу диктант язуга төштем дә. Татарша диктант яз акциясы татар теле язмышына битараф булмаучыларны дөнья буйлап берләштерде. Газиз туган телебезне саклауга кеткән кичкенә генә хезмәтебез зур башлангычларга да этәргеш булыр. Телебез алдагы буыннарга кадерле мирас булып барып җитәр дигән ышанычны да ныгытты. Республика клиник хастаханәсе табибларыннан торган күчмә поликлиника бу көннәрдә Саба районының Сатыш авылында булды һәм әйләнә-тирә авыллар халкына медицина хезмәте күрсәтте. Җирлектә барлыгы 397 кеше тикшерү узды. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Бу безгә хөкүмәтебез президентыбыздан иң зур бүләк. Өлкәннәребез бер тавыштан менә шулай ди. Үзе дә кайчандыр шәфкать туташ булып эшләгән Фәүзия Гыйльметдинова инде эндокринологта тикшерү узып кайтыр юлга чыккан. Bütün analizlerini da uzdum. Bir gayret koradılar. Allah'a şükür. Анализ да бирдек. Analizler de bildik bütün derseni de. Şu. Бик зур рәхмәт килгәннәр, караганнар өчен. Мобиль поликлиникаларның эш принцибы гади. 4 комплексның һәр кайсы иң эре медицина клиникаларының берсе, Республика клиник хастаханәсе, Казанның 7нче шәһәр клиник хастаханәсе, Ярчалы ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсе яки Әлмәт район үзәк хастаханәсе. Шулай итеп, бөтен республика 4 хезмәт күрсәтү зонасына бүленгән. Безнең эш төгәл графикка буйсынган ди күчмә поликлиника җитәкчесе Илфак Ярмиев. Аллаға шөкер, безнең эшебез башланды 2019 елда. Бу президентның программасы, президентның кулыннан август азакларында бу мобиль комплексны кулга алдык та, һәм 3 көннән инде без авылга чыгып та киттек. Иң беренче бардык Спас районы, хәзердә истә инде, Ваши дигән авылда. И шунда гына без аңладык, нинди яхшы, нинди кирәкле, нинди кешедән сорала торган эшкә алынганы безне. Ул авылларда булдык. Аннан соң инде без 2019 елны яңа елга чаклы эшләдек, 4-5 районда булдык. Һәм менә 2020 елда тоже шул эшне башлап җибәрдек январьда. Үзегез беләсез инде коронавирус инде үзенең кертте үзенең үзгәрешләрен. Шуңа да карамастан бөтенсен без 9 районда булдык. И аңлайбыз инде, что шушы эшнең кирәклеген, кешенең соравын, кешенең рәхмәт әйтүе менә biz үзебездә башлаганда шул чаклы булыр дип ышанып та бетмәгән, чынлап әйтәм менә. Анысы менә тора бара инде, менә шушыңа инандык, күрәбез, кешеләр сорайлар, килегез, коллар безне тагын да чакырлар, бүтән районнарда сорай башладылар. Менә шундый форматта эшләйбез. Анализларны һәркем алдан район хастаханәсендә тапшыра. ЭКГны да шунда үтә. Бүген дә килгәч алар фельдшер-акушерлык пунктына терапевт Йылдыз Зайнетдинова янына керә. Авылның шәфкать туташы Эльмира Зарипованың бу көннәрдә эше кызу. Һәр пациент иң элек нәкъ менә аңа мөрәҗәгать итә. Миңа булышалар инде монда бөтен фельдшерский пункттан дагы Бигәнәйдән Эльмира, Мамалайдан Гүзәлия, Йосыфаланнан Алисә, Юлбаттан Миләүшә һәм Шытсудан Рушания. Менә шулар бөтенебез бергә инде бер коллектив булып, шушында медпунктта әзерләп, больнойларны инде мобильный поликлиникага кертәбез. Бигәнәйдән Рәис Фархуллин кардиологка күренергә килгән. Соңгы арада кан басымы күтәрелүдән зарлана. Әхмәт Гариф Миннәгалиев күз табибына чират алган. Күзне күрсәтә килдем. 13 мәртәбә операция үткәрдем хәзер. 13 мәртәбә бик яхшы менә мондай система эшләү. Сабага менә үчендә безгә техникаларда күз начар. Менә шундыктан Казанга барып кайту өчен бик авыр мөмкинлекләр юк безгә, аның өчен мөмкинлекләр. Менә шуның өчен бик зур рәхмәт менә мондый савашканнар өчен. Рәхмәт авыл советы председателенә менә бу бик яхшы канәгатьләнерлек әйтеп булмый. Бик яхшы рәхмәт аларга менә. Менә безгә күп эшлек җиңел әйттеләр. Менә шундый мобиль поликлиника килгәнен кайдан белдегез? Кайдан? Безгә фельдшеребез әйтте, рәхмәт. Рәхмәт фельдшеребез яздырып, менә монда киләсен. Полный үлчәп, бөтен йөрәкләрне яздырып, бөтенсен безгә әзерләп җибәрде. Менә монда уҗалып килде. Рәхмәт аңа да, Эльмира исенә. Бик зур рәхмәт. Сатыр җирлегендә табибларга Бигәнәй, Мамалай, Юлбат, Йосыфалан, Тенеки, Шытсу авылы халкы килде. Күбесе өлкән яшьтәгеләр, үзе килә алмаган пациентларны социаль яклау идарәсенә өлкән буын программасы буенча бирелгән махсус машина белән китерү оештырылган иде. Авыр хәлдә булучы кайбер пациентларны ашыгыч ярдәм машинасы чакыртып, район үзәк хастаханәсенә озаттылар. Һәр мобиль поликлиника ул тулы бер медицина кластеры. Анда барсы да бар: теркәлү урыны, лаборатория, функциональ диагностика
кабинеты кардиолог, терапевт, эндокринолог, офтальмолог, невролог, лор, гинеколог, уролог һәм хирург өчен кабинетлар. Лаборант Гүзәл Ибрахимова табиблар белән бергә соңгы пациентка кадәр эшләй. Без монда врачлар назначениесе буенча бик кирәкле булган анализларны ясыйбыз. Общий анализ канын ясыйбыз, общий анализ мочи и глюкозы крови. Эндокринолог бар безнең назначать итә. Проблемалар юкмы? Ничек пациентлар белән? Юк, бик оңайлы, бик әйбәт. Модуль тулысынча автоном һәм ел әйләнәсе теләсән инде һава торышында, кышында, җәендә эшләргә мөмкин. Пациентлар турында барлык мәгълүмат бер базада, компьютерлар, интернет белән тәэмин ителгән. Төрле кешеләр киләләр, хирургическая патология белән, онкологическая патология белән, төрле новообразованиялар белән, воспалительный процесслар белән, төрле органнар. В основном сосудлар авырта. Олы кешеләрнең түзләр авырта, суставлар авырта, йөрәк белән киләләр. Мин аны кардиологка җибәрәм. Безнең кардиолог бар бригадада, неврологлар бар безнең, гинеколог, эндокринолог. Шулай. Сез караганнан соң шушында лечение язасызмы? Обязательно без лечения язабыз. Төрле исследованиялар язабыз. Кирәк булса, икенче төрле специалистларга җибәрәбез консультацияларга дип. Или РКБга. Бу җирлектә мобиль поликлиникага барлыгы 397 кеше мөрәҗәгать итте. 13 кеше район үзәк хастаханәсенә дәвалануга озатылды. 171 пациентка өстәмә тикшерү узарга тәкъдим ителгән. Күчмә поликлиниканың чираттагы тукталышы Иске Кишермә авыл җирлегендә. Соңгы көннәрнең иң зур бәйрәме Өлкәннәр көне районыбызда күп төрле чаралар белән билгеләп үтелде. Төбәгебездә Өлкәннәр көнендә тормыш сукмагыннан тигезлектә 50 ел янәше атлаучы парларны хөрмәтләү гадәте дә яшәп килә. Быел район буенча 23 пар алтын туйларын билгели. 1 октябрь көнне шуларның 17се бәйрәм чарасында катнашты. Тантана 20нче тапкыр оештырылды. Алтын парларны тәбрикләү тантанасы Илвина ресторанында үтте. Чара ЗАГС бүлегенең юбилярларның алтын никахларын теркәү белән башланды. 17 пар никахын яңартып, нәкъ 50 ел элек тантаналы шартларда гаилә учагын тергезгән мизгелләрен кичерде бу көнне. Төрле тармакларда эшләсәләр дә, тормышта төрлесен кичерсәләр дә, бер-берләренә биргән антларын бозмаганнар, тугрылыкны шушы көнгә кадәр саклаганнар, балалар үстергәннәр. Бүген инде аларның игелекләрен күреп гомер итәләр. Сатыш авылында яшәүче Хайдар абый һәм Рауя Пагайны бер-беренә булган мәхәббәт хисен бүгенге көнгә кадәр саклаган. Берсе фермада терлекчелектә хезмәт куйган, икенчесе машина йөрткән. 3 кыз тәрбияләп үстергәннәр, онык-онык чыклар сөяләр. Өлкәнәйгән сайын бер-береңә ияләшеп, мәхәббәт шул була инде ул менә. Бер-береңә яратып, хөрмәт итеп, шайтып яшибез. Бер вакытта дагы сүзгә дә килмәдек, Аллаһка шөкер, аерчы килеп йөрмәдек бер вакытта. Шулай итеп яшәдек. 50 ел, 50 көннәр кебек түгел әле. Ул өйдә булмаса, мин тәрәзәдән тәрәзәгә йөрим, аны көтәм, аннан башка шәй дә эчмим мин. Мин сабый бала кебек. Яшьләргә киңәш шул инде, бер-берсен хөрмәт итеп яшәсеннәр, авыр сүз әйтмәсеннәр бер-берсенә, кул күтәрмәсеннәр бер-берсенә. Түзәргә кирәк авырлыкларга, ничек булса да түзәргә кирәк. Һәр вакытта да бер авырлыкның бер яхшы ягы җиңеллеге була инде аны һәр вакытта. Менә шул түземлек кирәк. Байлар сабасында яшәүче Нургаян абый һәм Фәүзия Тимергалиевларның мәхәббәте дә сүрелмәгән әле. Фәүзия яратып тормыш иптәшен алтын баганам дип атай. Бер-берсен аңлап, ил көнгә лаеклы кызуллар үстереп бүген аларның рәхәтен, тормышларының тәмен тоеп гомер итәләр. Фәүзия гомере буе сельхозтехника оешмасында эшли, Нургаян абый сельхозхимиядә хезмәт куеп лаеклы ялга чыга. Шоферлык стажы 50 ел. Мин үзем югары сустым кызы, Нургаян абый хезмәт дигете. Орташ сабан туена баргачтын, шунда таныштык. 63 елда, 70 елның 20 сентябрендә кавыштык. Мин үзем 10 семьяга килен булып төштем. Аллага шөкер, 8 бала. 4-тесе укыйдыр, 4-тесе укып бетереп ниткән инде мәктәптән. 5 елдан артык фермада эшләп мәртендә. Андары сабага күчендек. Кайнатам белә кайнанамны мин бер тиге тары ни диләр бит. Аның хәтта дип әйтәсем килми. Бик тату, бик әйбәт яшәдек. Аллага шөкер.
Мин кайнатам белән кайнанама һаман да рәхмәт җаным. 2 малай, 1 кыз үстердек. Аллага шөкер. Бүгенге көндә 7 оныгыбыз бар. Киленем дә бик әйбәт булды. Аллага шөкер, киявем дәгән исән-сау тынычлык, тигезлек белән безнең шикелле алар да шушы 50 еллыкларын күргә Аллаһ Тәгалә насип итсен дип телим. Аларга дагы бик бәхетле. Алтын баганам бар янында дим. Бергә. Мин яшьләргә шуны әйтәсем килә. Әти, әни, кай кыз балада килен булып төшкәч, әтисен, әнисен, тормыш иптәшеңнең хөрмәт итеп, аларны зурлап яшәсәң, Ходай Тәгалә үзең безгә дә шушы көнне күргә насыйп итә. Өлкәннәрнең тормышы безгә үрнәк. Алар көчләрен куеп, сәламәтлекләрен югалтып төзегән тыныч тормыш бүгенге рәхәт яшәү өчен хәзерге буын рәхмәтле. Һәр өлкән кешенең җәмгыятьтә үзенең лаеклы урыны бар. Безнең районыбызда 7,000 ярымнан артык өлкән буын пенсионерыбыз яшәп килә. Безнең кайткан, оешмалары беткән, оешмалардан чыккан пенсионерларыбызның саны 2800-дән артык. Аларны да шушы бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәс килә. Инде районыбызда безнең башкарма комитет җитәкчелеге исеменнән, район башлыгы исеменнән карар кабул ителде. Өлкәннәр көне безнең районыбызда 10 көнлек булып уза. Бүген инде без биредә минем артта менә күрәсез 50 ел бергә гомер итүче парлар җыелды. Biz аны традицион рәвештә ел сайын уздырабыз. Быел безнең 25 пар барлыкка килде. 50 ел бергә гомер итүчеләр шуларның 23-е, 1 яшь пар, әле генә язылышкан парлар. Алар инде менә үзләренә үрнәк алып бүген китерләр дип уйлыйбыз шушы кичәдән. И бер пар безнең Багаутдиновлар, ул безнең Измә җирлегеннән. Алар инде 60 ел гомер итәләр. Әлбәттә районыбызда 60 елдан олырак гомер итүче парларыбыз да бар. 64 ел, 67 ел кызганыч алар. Бүген бу безнең мәҗлесебездә катнаша алмыйлар, чөнки сәламәтлекләре какшау сәбәпле инде. Шуңа күрә 50 ел гомер бик зур гомер. Алар тату бер дус яшиләр, балалар үстерәләр, оныклар тәрбиялиләр. Бүгенге көндә аларга үзләренең яхшы фикерләрен җиткерәләр. Шуңа күрә бу бәйрәм уңайыннан инде котлыйсы килә барлык безнең өлкәннәребезне, үзебезнең өлкәдә социаль яклау өлкәсендә эшләп чыккан ветераннарыбыз бар. 83 кеше менә безнең тармакта гына, безнең учреждениелардан чыккан ветераннарыбыз бүгенге көндә исән-сау яшиләр. Аларында шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Исәнлек, саулык һәммәсенә дә тазалык, гаиләләрендә тынычлык, иминлек булсын. Бәйрәм тантанасында өлкәннәрне район башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Үзенең матур теләкләрен Татарстан Республикасы Федераль салым идарәсе җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин да җиткерде. Иң өлкән пар буларак бәйрәмгә 60 ел гомер сукмагыннан бергә атлаучы Измә авылыннан Борис һәм Кафия Баһаутдиновлар чакырылган иде. Алар үз чиратларында яшь парлар Илдар һәм Чулпан Шагиевларга алтын киңәшләрен җиткереп изге Коръән китабын бүләк иттеләр. Кичә дәртле җырлар, гармун моңнары белән үрелеп барды. Алтын парларга истәлекле бүләкләрен, изге теләкләрен үзләре эшләп чыккан оешма предприятие җитәкчеләре, балалары, онык-оныкчыклары да җиткерде. Инде Борис Сабый һәм Кафия Баһаутдиновлар турында без сезгә тулырак итеп киләсе тапшыруыбызда сөйләрбез. Халыкара өлкәннәр көнендә бәйрәм котлауын һәр тармакта да эшләп чыкканнар кабул итеп ала. Бүләк күчтәнәчләр дә мулдан өләшенә. Район хакимият йортыннан бер төркем җитәкчеләр лесхоз картлар һәм инвалидлар йортында яшәүчеләр янына барып, алар белән очрашып, аралашып кайттылар. Өлкәннәребез бәйрәм уңаеннан кунакларны ишек алдына җыелып каршы алды. Көндә кояшлы, матур, җылы, әйләнә тирәдә гүзәллек. Чәчәкләрнең төсләр чуарлыгыннан күзләр камаша. Пандемия вазгыятендә очрашулар да урамда гына рөхсәт ителгәнлектән бәйрәмне ишек алдында уздыру әйбәт тә булган. Котлау сүзләре белән иң элек башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Марат Кәримов чыкты. Район башлыгы Рәис Миннеханов, район советы, район башкарма комитеты, бөтен районда яшәүче өлкәннәр коллективы исеменнән шушы зур бәйрәм белән тәбрик итәс килә. Барыгызга да ныклы сәламәтлек, Ходай биргән гомер, матур гына яшәргә, шушындый безнең эшләп килүче учреждениеләрдә инде төрле язмышлы кешеләр бар арагызда. Инде менә шушында яшисез икән, тормышыгыз шушында матур булсын, гүзәл булсын, һәм сез аннан канәгать булырлык булсын.
Құтлауларны Соба шәһәр җирлеге исеменнән Расих Хасанов, социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хужинда ирештерде. Озак еллар картлар йортын җитәкләгән Илһам Нургалиев бүгенге чарада кунак буларак катнашты. Биредә яшәүчеләр аңа бик якын. Әби-бабайларга теләкләре дә гел изгеләрдән. Өлкәннәр көне белән котлыйм. Барыгызны дагы менә мин эшләгән чорда монда яшәгән кешеләрне һәм монда эшләгән хезмәт коллективын якты матур хатирәләр белән искә алам. Без зур эшләр башкарырга тырыштык һәм теләгәнен башкарып та чыгалдык. Инде сезнең тормыш шушы йортыбызда дәвам итә. Узак еллар дәвам итсен, бәхетле тормыш булсын. Ходай үзе канаты астына алсын сезне, авырулар кирәк булмаган сезне борчымасын. Заманының вакыйк борчулары шулай ук сезгә борчы булып килмәсен. Монда яшәгән елларыгыз тыныч, матур, муллыкта яши торган еллар булып истә калсыннар. Картлар йортын бүгенге көндә Рөстәм Рауилин җитәкли. Коллектив һәм биредә яшәүчеләр аны үз итеп өлгергән инде. Чыгышы вакытында ул бу көннәрдә кунакларны күпләп кабул итүләрен әйтте. Өлкәннәрнең моңа кадәр яшәгән, эшләгән урыннарыннан да килеп котлыйлар. Туганнары да килә диде. Безнең шушы йортыбызда бүгенге көндә 85 кеше яшәп тора. Буларга инде без бу Өлкәннәр көне оңайы безнең 10 көннәгә бара. Менә бүген безнең Соба районында булган оешмалардан килеп котлап киттеләр. Менә иртәгә без көтәбез Кукмарадан. Шулай итеп 10 көннең эчендә безнең шушы интернатыбызда инде 17 кеше үзебезнең районда яшәп тора. Һәм 18 районнан безнең шушында интернатыбызда яшәүче кешеләребез бар. Менә шушы 10 көннең эчендә инде шушы районнардан килеп концерт программалары белән, котлаулар белән шушы чаралар үткәрелеп китәчәк. Өлкәннәребезгә бәйрәм күчтәнәче музыкаль чыгышларны Лесхоз мәдәният йорты үзешчәннәре алып килгән. Алар иң матур җыр биюләрен бүләк иттеләр. Мәктәп укучылары шигырьләр укыды. Биредә тәрбияләнүче Светлана Ермолаева иҗатка гашыйк кеше, сәнгать түгәрәгенең активисты. Бүген дә җырлап та бирде, биеп тә күрсәтте. Отношения хорошие, директор очень замечательный, Рустам Равильевич. 66 яшьлек Харис Абдуллинның монда килеп яши башлауына 2 ел. Балык бистәсе районыннан ул. Гаилә тормышы барып чыкмый, аерылышалар. Биредә мин зур кайгыртуда яшим ди. Монда әйбәт, ашау әйбәт, Аллаһка шөкер. Ашаулар әйбәт. Пастеләрне алыштыралар, мунчага җитә атна саен. Әйбәт. Сагыну эшләре бармы? Туган якларны, туган җирдән сагынулар бармы? Бар инде күптән генә кайтып килдек. Үзегезнең якташлар киләме? Килә. Туганнарыгыз Бар, Казанда торалар. Әйбәт. Балаларыгыз Балалар юк. Петраускидан Мария Акбарованы да язмыш җилләре шушы йортка илткән. 85 яшьлек әби үзенең кайчаннан монда яшәгәнен хәтерләми дә. Ире үлеп ялгыз калгач, яшәүләр авыр була. Туганнары янына да сыймый. Шу инде кая барасың инде хәзер? Бер өйгә кайтып киләсем килә, инде генә карап киләсем килә. Минем өебезне кайнанамдай сәни җиткергәндә үземә тәниләрме сәни. Шәлеләр 7 платны җиткереп бирде безнең өебез бик яхшы безнең. Үйеңне сагынып яшисең? Үйеңне сагынып яшисең? Өйгә сагынып яшимен. Ну сагынып яшәп тә бер үзең яшисең инде. Бер үзем калдым бит мин хәзер йортта. Монда ошыймысың? Ошый, әйтеп булмый, начар түгел, ашаталар. Жоқын килсә жатып йоклыйсың, барар жерең бута, баралар. Әйтеп булмый. Әйбәт. Өлкәннәр 10 көнлеге биредә бай программа белән үтә. Концертлар, очрашулар һәр көнгә билгеләнгән. Хезмәткәрләр әби-бабайларына күңелсезләнеп утырырлык итмиләр. Гомумән дә картлар йортында һәр көн бәйрәм булып үтә.
Өлкәннәр көне уңайыннан Дулкын радиосы да зур эш алып бара. Районның кайгырту фондына игъана җыю максатыннан радио марафон уздыра. 1 октябрь көнне эфирда берничә сәгать дәвамында район оешма предприятие җитәкчеләре чыгыш ясады. Бүгенге көн сезнең өчен елдагы иң якты, жылы, кадерле бәйрәм булсын иде. Дулкын радиосы студиясы радио марафон көне гадәттәгедән тыш гөрләп тора. Старт иртәнге сәгать 9-да бирелде. Аны радио тапшырулар мөхәррире Гөлшат Галиякбарова белән район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов ачып җибәрде. Әлеге радио марафон инде үзе традицион елдагыча үтә. Безнең кайгырту фонды белеп торасыз инде районда оештырылды. Менә шу кайгырту фондына күпмедер инде ярдәм йөзеннән, күпмедер матди ярдәм йөзеннән шушы радио марафон үткәрелә, шунда күпмедер күләмдә акча җыелу йөзеннән инде. Район башкарма комитеты җитәкчесеннән соң сүзне аның урынбасары Марат Кәримов кабул итеп алды. Өлкәннәребезне бәйрәм белән котлап, бу көндә районда нинди чаралар узуы белән таныштырды. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле өлкәннәребез, сезне чын күңелдән бүгенге бәйрәм 1 октябрь халыкара өлкәннәр көне белән чын күңелдән тәбрик итәсе килә. Инде сезгә саулык, сәламәтлек, иминлек, тормышның бәрәкәтен күреп, кадер-хөрмәттә балалар, оныклар, якыннар кадер-хөрмәтендә Ходай насыйп иткән гомерне бәрәкәттә, матур тормышларда кичергә язсын. Инде дөньяларыбыз имин булып, шушылай матур гына яшәргә насыйп булсын. Тормышыбыздан, үзебезнең эшләгән хезмәтебездән канәгать булып яшәргә язсын. Радио марафонда бу көнне ветераннар советы оешма предприятие җитәкчеләре, пенсия фонды идарәсе вәкилләре һәм башка рәсми затлар чыгыш ясады. Шул рәвешле районның кайгырту фондына шактый күләмдә физик һәм юридик затлардан игъана акчалары күчерелде. Дәвам итәбез. Улы Кибәче урта мәктәбенең тарих һәм җәмгыять белеме фәннәре укытучысы Ләйсән Рафил кызы Кәримова өчен һәр иртәдә мәктәпкә килү, дәрес аңлату, балалар белән аралашу зур бәхет. Үзе белем алган мәктәптә эшләве, әти-әнисенең хезмәтен дәвам итүе исә аны тагын да бәхетле итә. 5 октябрьдә затлы һөнәр ияләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Сюжетыбыз да шул уңайдан әзерләнде. Кешенең иң матур истәлекләре, иң изге хыяллары, иң беренче шатлык куанышлары аның бала чагы һәм үсмер чоры белән бәйләнгән. Менә шушы матур истәлекләр арасында шактый зур урынны мәктәп бусагасын атлап кергән көннән алып, зур тормышка озатып, соңгы кыңгырау шыңлаган көнгә кадәр бала белән һәрчак янәшәдә укытучы атлый. Ул аны белем дөньясына алып керә, хезмәт һәм иҗат шатлыгын тоярга иретә, фикерләү сәләтен үстерә, дөньяга карашын формалаштыра, аңардан шәхес тәрбияләүгә бөтен көчен куя. Укытучы хезмәте авыр да, җаваплы да, кызыклы да. Укытучы һөнәрен сайлау, тынгысызлык, изләнү юлын сайлау, үз-үзеңә һәм башкаларга искиткеч таләпчән булу, көндәлек тырыш, излекле хезмәт юлын сайлау дигән сүз. Улы Кибәш урта мәктәбенең тарих, җәмгыять белеме фәннәре укытучысы Ләйсән Кәримова һәр иртәдә мәктәпкә ашыга. Биредә аны үзенекеләргә әйләнеп беткән 11-ләре, шаян тиктормас кешерәк сыйныф укучылары көтә. Үзе тәмамлаган Улы Кибәше урта мәктәбенә 1996 елда югары белемле укытучы булып эшкә кайта ул. Әтисе Рафил абый да, әнисе Розалия апа да укытучылар. Ләйсән дә мәктәп тәмамлаганда үзен башка һөнәр иясе итеп күрми, Казан педагогика университетына юл тота. Иң беренче укытучы һөнәренә мәхәббәтне меңдә әти-әнием тәрбияләде. Алар икесе дә укытучылар. 80 елга якын стажлары бар. Алардан күреп, шушы һөнәргә мәхәббәт уянды. Рәхмәтлемен үземнең беренче укытучыма Суфия апага. Аның матур күзлекләренә, матур сумкаларына кызыгып үткән шушы хыялым мине Казан дәүләт педагогия университетына алып килде. Һәм мин укытучы һөнәрен үзләштердем. Укытучы һөнәре бик тә җаваплы, тынгысыз, гел эзләнүдә булуны, уку өйрәнүне, заман белән бергә атлауны таләп итә. Китап укырга яратмаган замана балаларын уку эшчәнлегенә җәлеп итүдә елдан-ел авырлаша бара. Ләкин укытучылардагы оптимизм, һөнәри осталык барсында җиңә. Һәрбер яңалыкны иң беренче заманы белән без кабул итәбез. Заман таләпләренә куелган, яхшы җиһазландырылган мәктәптә эшлибез. Җылы, балаларыбыз сау сәламәт, Аллага шөкер, бөтен әсбаплар белән тәэмин ителгәннәр. Мәктәптә капиталь ремонт үткәрелде. Инде менә үзегез күрәсез нинди матур, чиста мәктәптә балаларыбыз укыйлар. Замана белән бергә атлыйбыз. Замана технологиясе, алардан калырга ярамый, чөнки без укытучы башкаларга үрнәк, безнең үрнәктә балалар тәрбияләнә. Әйе, минем йортыма бик күп газета, журналларга язылам мин, Аллага шөкер. Әти-әниемнәр дә бергә укыйбыз. Аннан соң
интернетта чыккан төрле яңалыклар, мәгариф өлкәсенә кагылганмы, ул дөньяви кызыклы мәгълүматлармы, көн саен бала нәрсәдер көтә, яңа информация көтә. Аларны заман җиленә без алып барабыз. Шуңа күрә күп кырлы, киң кырлы юнәлештә эшләргә туры килә. Олы Кибеш урта мәктәбе укытучысы Ләйсән Рафил кызы Кәримова һәр вакыт укучылар белән дәресләр тәмамланды дип тынычлану юк аңарда. Олимпиада бәйгеләргә әзерләнәләр. Мәктәп музеена бөртекләп экспонатлар туплау өчен авылдашларының өйләренә баралар. Соңгы елларда Кибеш авылларына багышланган 2 саллы гына китап Люция Шәрәфиеваның «Ишәр суым синдә Кибешем» һәм Олы Кибеш авылының хәтер китабы басылып чыгуда аның да өлеше зур. Булар барсы да аңардагы укытучы һөнәренә булган олы мәхәббәт һәм ярату турында сөйли. Беләсезме, ул көннән-көн артагына бара икән. Менә шушы алтын яфраклар түшәлгән мәктәп сукмагыннан эшкә килү шул кадәр искиткеч бәхет. Бер вакыт булды, без карантинга ябылдык. Мәктәп шыксыз, тавыш юк, нәрсәдер күңелгә җитми. Ә беләсез нәрсә җитми? Балалар тавышы, бала мәхәббәте җитми. Хезмәтем җитми. Хезмәтемнең нәтиҗәсен күрергә теләп, көн саен ашкынып мәктәбемә киләм. Һәр кичкенә җиңүемне дә зур җиңү дип кабул итәм. Балаларымның исән-сау, укучыларымның минем белән апа исәнмесез дип исәнләшүеннән күңелемә җылылык. Менә шул җылылык миңа көне буена җитә. Әйе, хезмәтем уңышлары бәяләнде, Аллага шөкер. Быел мин ел укытучысы номинациясендә иң яхшы тарих фәне укытучысы исеменә лаек булдым. Югары квалификацион категорияга ия булдым. Хезмәтем бәяләнде, Аллага шөкер. Сыйныф җитәкчесе булып эшләү укытучыга айрыша зур җаваплылык өсти. Ләйсән Рафиловнаны үзенекеләр, 11-ләр айрыша да яраталар. Мәктәптәге соңгы ел булгач, бигрәк тә якынайып киттек ди укучылар. Ләйсән Павел безнең 5-нче класстан бирле класс җитәкчебез булып килә. Ул безне 5-нче класстан монда өскә менгәч дип сөйләшәбез инде. Монда килгәч тә әниебез шикелле итеп үз канаты астында алды. Безнең белән барлык шатлыкларыбызны бүлешә, уртаклашабыз, аның белән кайгыларыбыз булса да аңа сөйлибез. Ул безгә һәр вакыт ярдәм кулы суза. Нинди генә сорау белән килсәк тә бер кайчан да кире какмый. Без аны бик яратабыз. Ул безгә инде икенче әни. Хезмәттәшләре арасында да Ләйсән Рафил кызының абруе бик зур. Балалар Ләйсән апаларын бик яраталар. Алар артыннан һәр вакыт йөгереп тиярлек, йөреп торалар. Ул музейга төшкәндә инде алар аның белән музей эшчәнлеге белән танышу өчен бик шатланып һәр вакыт аның янына төшәләр. Ләйсән апалар аларга музейда гына түгел, авылыбыздагы бөтен авыл тарихы белән таныштыру өстендә дә бик күп эшләр башкара. Аларны төрле авылдагы булган истәлекле урыннарга алып барып, аларның тарихлары турында сөйли. Гомумән Ләйсән апаларын барлык укучылар да яраталар. Укытучыларыбыз эзләнүчән, эшчән булган, менә дигән укытучылар коллективыбыз. Һәм шулар арасында инде безнең Ләйсән Рафиловна, тарих җәмгыять белеме укытучысы, югары белемле, югары категорияле укытучы, 1996 елдан бирле тарих җәмгыять белеме дәресләрен укыта. Олы Кибеш урта мәктәбе укытучысы Ләйсән Кәримова укытучы булуы белән горурланып, һәр көнгә зур максатлар куеп яши. Әтиен исә хезмәттәшләрнең теләктәшлеге, укучыларның яратуы аңа зур җиңүләр яуларга һәр чак көч биреп тора. Укырга, язарга, дөньяны танып белергә өйрәтүче укытучыларның хезмәте зур хөрмәткә лаек. Бу көннәрдә аларны зур бәйрәмгә чакырып та кытладылар. 2 октябрьдә мөгаллимнәрне район мәдәният йортына чакырып тәбрикләделәр. Бәйрәм уңаеннан район башлыгы Рәис Миннаханов әлеге затлы һөнәр ияләренә үзенең котлау сүзләрен ирештерде. Районда мәгариф үсешенә зур өлеш керткән хезмәткәрләргә дәүләт бүләкләре, Россия һәм Татарстан мәгариф министрлыклары бүләкләре, район башлыгы мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Бәйрәм теләкләрен мәгариф идарәсе башлыгы Илфат Шакиров та юллады. Ул үз чиратында озак еллар нәтиҗәле эшләгән мөгаллимнәргә район мәгариф идарәсенең мактау грамоталарын бирде. Шулай ук мәгариф учреждениеләре арасында территорияда чәчәк утырту, аның дизайны номинацияләрендә җиңүчеләр билгеле булды. Тантаналы өлештән соң укытучылар Татарстанның атказанган артисты Вадим Захаров концертын карады. Бәйрәм Сабадлыгнары телевидениесеннән туры эфирда трансляцияләнде. Яңа COVID-19 вирусы кабат баш калкыта. Чирне йоктыручылар саны көннән-көн арта. Россиядә, Татарстанда коронавирус белән авыручылар турында көндәлек телеканаллардан сөйләнеп, хәбәрләр күрсәтелеп тора. Районыбыздагы вазгыять һәм саклану чаралары хакында Соба, Кукмара, Мамадыш районнарында Татарстан Республикасы гигиена һәм эпидемиология үзәге Сәламәтлек саклау федераль бюджет учреждениесе филиалының табиб-эпидемиологы Илнас Фәсхетдинов сөйли. Рәсми мәгълүматларга караганда, Татарстанда, шулай ук районыбызда
коронавирустан вазгыять тотырыксызланды. Авыручылар саны арта бара. Халыкка мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсе килә. Коронавирустан саклану чараларын онытмаска кирәк. Кулларны ешрак юып, антисептик белән эшкәртергә кирәк. Бигрәк тә өлкән яшьтәгеләр, хроник авырулары булган кешеләр коронавирусны бик авыр кичерә. Шуның өчен беренче чиратта аларны сакларга кирәк. Коронавирусның беренче симптомнары барлыкка килү белән табибларга мөрәҗәгать итсеннәр иде. Хастаханәләргә, поликлиникаларга үзләре йөрмәсеннәр, табибны өйләренә чакыртсыннар, маскалар киеп йөрергә, дөрес итеп кулланырга ул маскаларны, кулларны антисептик белән эшкәртергә, кибетләрдән, супермаркетлардан чыкканда һәрбер супермаркет кибеттә антисептиклар белән санитайзерлар тора, шулар белән эшкәртергә кирәк. Баш санитар табиб карары нигезендә 24 сентябрьдан чит илдән кайткан гражданнар анализ результатлары билгеле булганчага кадәр өйдә утырырга тиеш булачаклар. Саклану чараларын төгәл үтәгәндә генә коронавирусны җиңәрбез дип ышанып калам. Татарда мәкалдә әйтелгән кебек, ширне яшергән үлгән, ширне яшермик, беренче симптомнары барлыкка килү белән табибларга мөрәҗәгать итик. Бүгенгә дип әзерләнгән яңалыклар менә шулар иде. Үзебезне, якыннарыбызны саклыйк. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Очрашырбыз.